Бабай, бабай кил әле. Әйдә кунаклар килә бит. Әйдә. Кызым белән алың улым кайткан бит, бабай, әйдә. Ипи, тоз, якты йөз белән кунак каршына чыктык. Сезгә зур ихтирам белән татлы нигъмәтләр тоттык. Сездән кадерле дусларны каршылыйбыз чын күңелдән. Ипи, тоз белән каршы алабыз. Әйдә, узыгыз түрдән. Әйдәгез әле, балакайларым. Үзең яшәп чыга башла, монда хәзер. Үзең яшьләр чыга. Булды, балакаем, кызым. Әйдә әле, улым. Син дә кабын. Менә маен да кап. Әй, рәхмәт, әйдә, улым. Үзең яшьләрем чыгар. Ontmoeting in Tatarse dorpen op een oude wijze, echt oorspronkelijk. Ак юллар сезгә, балакайларым. Тормышларыгыз якты. Бәхетле булсын. Әйдәгез, уң аякларыгыз белән түргә җитегез. Әйдәгез, балакайларым. Рәхим итегез, әйдәгез. Кызым, сиңа әйтер сүзем бар, балам. Сине чит җирләрдә күрәм мин, кызым. Чит җирләргә барып, татарларны эзләп тап. Аларны берләштер. Алар бик күп бит. Алар сине көтәләр, балам. Я Раббым! Европада нинди татарлар булсын ди инде, әбием? Булганы да күптән ана телен онытып бетергәндер. Эй, әбей, бигрәк әллә ниләр сөйлисең инде син, ә? Кеше ышанмастайны. Әбием, беләсең, мин Европадагы бер егетне яратам бит. Аның янына барам. Тик менә нәсел ыруын гына белмим. Эй, балам, ул егеттән бер дә курыкма син, балам. Аның янында син тау җылысын тоеп яшәрсең, сабыем. Әлеге өзек Гөлсинә апа Галимуллинаның Тау җылысы әсәреннән алынды. Бу әсәрнең төп герое язмыш әзерләгән авырлыкларга бирешмәгән, сынауларны акыл һәм сабырлык белән кичерә белгән, Көчен, тау җылысын. Сез аңа да салыгыз, һәм ул киләчәктә дә без Аллаһ насыйп итеп, аның белән дә очрашырга һәм аны да калфаклы кыз итеп күрергә насыйп итсен. Амин, шулай булсын. Әйшә дә калфаклы кыз булсын. Аллаһ булсын. Рәхмәт җылы сүзләрегез өчен.